Сәлем, Бозатлык радиосында татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Без бүген шәһәрнең татарлашуы, татарның шәһәрләшүе, татар теленең авылдан шәһәргә күчә баруы турында сөйләшербез. Татарча подкастның кунаклары Чаллыдан Урбан Татар проекты җитәкчесе Гүзәл Әхмәтгәрәй һәм Казандагы журналист, шагыйрә, Ялкын журналында күп кенә кызыклы проектлар алып баручы Гүзәл Закирова. Исән саулармысыз, кызлар? Ничек сезгә язлар? Бик рәхәт, ләкин бүгенгә әле менә болытлырак. Нинди хәлләр, нинди проектлар белән янып йөрисез? Гүзәл, менә сездә Мин татарча сөйләшәм акциясе узды инде, хәзер ул Казанда булачак. Ниндирәк тәэсирләр калды быелгы чарадан сездә? Менә аңга килеп ятабыз әле фестивальдан. Ниндидер салкын караш әле дә булдырып булмый, бик күп эмоциялар, бик күп кичерешләр. Безнең командада әле суны алмыйча йөри, әле суны булмас та, 26 апрель Чаллыдан тулы бер делегация белән Казанга килергә җыенабыз. Бездә инде ул быел концерт акция буларак кына түгел, фестиваль буларак уздырдык. Менә хәзерге минутта мин Чаллы театры бинасында, яңартылган бинада һәм без биредә төрле мәйданчыкларда эшли торган фестиваль булдырдык көн дәвамында һәм инде төп тема татар авылы белән шәһәрне алдык. Нишләп менә ул татар авылы белән шәһәр? Ничек иттереп аны күрсәттегез дип әйтим инде? Нәрсәләр эшләдегез менә? Бunda бик күп төрле факторлар булды һәм минем уйлавымча ул безнең җыелып килде. Чөнки менә без 2 ел элек Урбан Татар дигән оешмага нигез салдык та, Урбан инде шәһәр татарлары дигән сүз, мин үзем шәһәр кызы һәм ничектер минем шәһәрдә яшәвем берничектә минем татарлыгыма зыян да китермәде, киресенчә ничектер ул миндә ул хисләрне үрчәтте генә. Һәм без инде барыбер Чаллы белән Казан аерыла дигән позициядә торабыз инде. Һәм 2 ел элек менә мин татарча сөйләшәм концертын уздырганда, торговый квартал сәүдә үзәгендә безнең күпләр генә килмәде, чакырылган кунаклар, чөнки җылы булды һәм кешеләр авылга кайтып китте. Ул инде безнең мәңгелек көрәшү. Мәңгелек дилемма. Мәңгелек дилемма, җылы булса, май ае җитәрәк, бетте, син ял көннәрендә беркемнең дә койрыгын тота алмыйсың. Һәм әле безгә моңа кадәр дә инде теге шундый хейт, нидер негатив рәвешендә буладыр инде. Нигә Урбан, нигә сез авылны инкар итәсезмени дигән фикерләр бик күп яңгырыйдыр. Әле шаяртып Урман татар дип әйтәләр. Шундый теге җыела килде һәм өстәвенә безнең ул көнне менә буш даталар театрда көн-төн нинди тормыш кайный һәм фестиваль өчен менә бердән-бер буш дата итеп без менә 17 апрельне таптык. Әле дә барыбер ул көнне Камал театрының гастрольләре иде. Чаллы егете Айдар Җаббаровның Хуш авылым дигән спектакле өйрелде дә без менә шул теманы сөйләргә булдык. Кеше күп булдымы менә ничек җәлеп итү яшьләреннән бу нигә? Менә Чаллыда аудитория әле бу гомумән беренчектә бәйле түгел. Татар фестивалеме бу, рус фестивалеме, удмурт фестивалеме бу. Чаллыда аудитория әле бик кыенлык белән генә ниндидер җаны булган чараларга йөри. Ничектер күнеккән шундый теге масса күләм, рефлексиясез, теге иннегинне дигән ниндидер зур чараларга йөрергә күнеккән. Монда чараларга авыр аудиторияны җыю әле бу теге милли күрсәткечләргә бәйле булмыйча да. Ләкин быел аудитория күпкә башка иде. Менә аңлы, фикерле, рефлексиягә әзер шундый аудитория килде. Мин кеше санынан беркайчан да канәгать түгел инде. Мәйданчык буш булып тормады, ләкин минемчә әле үсү каналлары бик күп әле. Чөнки без барыбер фестивальгә спонтан алындык, бер ай кала. Әлбәттә бу ресурслар шикле, әлбәттә әле безнең команда көчле булды, әле шуңа гына оештыру дәрәҗәсе бик югары булды. Ягъни безнең яктан контент яхшы бирелә, менә инде җиткерү каналлары үзеңнең аудиторияңа эләгү барыбер кыенрак. Менә сез әйтәсез теге сыйфатлы аудитория, аңлы аудитория килә башлады, килә дип. Бәлки беренче вакытта дип әйтим мен, ниндидер попсовыйрак әйберләр белән күбрәк кеше җәлеп итәргәдер. Ничек уйлыйсыз? Анда шундый сүзләр дә булды бит. Тямаевны яки Эльвин Гринны чакырсагыз, анда кеше күбрәк килер иде. Ник сез шул альтернатив белән генә шикләнәсез дигән әйберләр?
Ну, Гүзәл әле ул авылда кызы. Безнең хәтерлим элегрәк бер сөйләшкән бар иде. Минемчә, ул чыннан да авылга гашыйк. Ну, менә Гүзәл фикерендә ишетәсе килә. Ну, менә мин шул кешеләр рәтеннән матур һава торышы булса, авылга кайтып китүче кешеләр рәтеннән мин мөмкинлеккә көтеп торам авылга таярга тизрәк. Токсага бәйле, менә узган ел бит беренче тапкыр мин татарча сөйләшәм онлайн форматта булса, мин анда алып баручы идем. Һәм анда чакырдылар Ришат Төхфәтуллин. Ну, попса дип әйтәсе килми минем аны, әмма шулай да аудиториясы бераз башкарак инде аның тыңлаучылары. Һәм тагы кемнәр бар иде анда? Тагын берничә шундый чыгыш ясаучылар бар иде. Лилия Хәйруллина бар иде анда. Яңлашыла анда караучылар саны алар хисабына да арткандыр дип уйлыйм мин. Әмма аларны чакырыргамы, чакырмаскамы дигән сорау куелмый бит. Аларның гастрольләре, турлары һәм аларны туры китерү бик кыен. Альтернатив музыкасы белән генә чикләнми оештыручылар, алар йөз белән бурылган, эстрадага да, әмма алар шундый генә бик тыгыз графиклы кешеләр, һәм шуңа күрә туры китерү бик кыен. Шоллада минем уйлавымча концерт аудиториясы күпкә зур. Һәм менә теге шөкер дип әйтәм, миндә ничектер теге катгый киртә хумы менә без альтернатива ягын гына хуплыйбыз дип концертлар уза Шоллада һәр даим, туп тулы шыгрым заллар. Барыбер татар аудиториясы шәһәрдә күп. Монда бит безнең продуктның башка аудиториясы булуында гына. Бу берничек тә без ул аудиторияны да җәлеп итәбез. Ягъни бу аудиторияга контент бар, ул концертлар уза, шөкер туп-тулы, берничә көн дәвамында уздыралар. Без инде менә шушы утраучыкны да җәлеп итәбез. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Менә интернетта авыл белән шәһәр шикләре юылган индеме? Instagram, YouTube, бөтен җирдә бар. Ә менә анда татарлык җитәме, Гүзәл Закирова? Менә Ялкын журналы соңгы вакытта бик каты үзгәрде, әллә никадәр кызыклы проектлар ясый. Никадәр моңа ихтыяҗ бар? Менә шушы нәкъ менә яшьләр контентына дип әйтим, YouTube'да, Instagram'да, интернетта һәм сез аларны тикшерәсезме? Ул әйберләрегезне шул кадәр сыйфатлы итеп студияларда төшергән әйберләрегезне сезнең карыйлармы? Башта әйтеп китим, безнең Татар Медиа Junior дигән проект бар. Анда Ялкын, Идел, Сабантуй һәм Салават күпере журналлары кергән. Алар кичкенә балалардан алып, сабыйлардан алып, яшь кешеләргә, уракларга кадәр инде контент җитештерәләр, сайтларда, шул исәптән YouTube'да. Һәм моның килеп чыгуы да, моңа нигез салынуы да татар телендә сыйфатлы контентның җитәрлек булмавына бәйле иде. YouTube'да инде бик күп әйбер эшлибез, бик күп без аңа җитешеп тә бетә алмыйбыз. Һәм менә аларны караулар ягыннан хәзер мин әле алай күп дип әйтмәс идем. Сыйфаты никадәр генә яхшы булса да, барыбер күбрәк карыйлар. Әгәр дә анда эстрада йолдызы булса, ниндидер блогер булса, анда гади кешеләр белән төшерелгән, никадәр генә сыйфатлы төшерелсә дә, аны караулары алай күп түгел. Һәм безнең үзара ниндидер каршылыклар гел килеп чыгып тора. Менә бәлки бу кешене чакырыргадыр, күбрәк кеше карасын дип, бәлки моны чакырыргадыр дип. Әмма мин уйлыйм, ахыр чиктә менә ул безнең проектларның дип әйтим, идеясы һәм юнәлеше ул киләчәккә юнәлдерелгән. Барыбер без хәзер менә ул просмотрларга ябышып ятсак, бөтенләй бер нәрсә дә эшләмәскә кирәк. Әмма ниндидер менә буш сегмент иде ул татар телле YouTube. Һәм без аны тутырабыз төрле контент белән, шул ук массага юнәлдерелгәндә, ниндидер тар сегментлы әйберләр белән дә, һәм ахыр чиктә ул менә еллар үткәннән соң ул бик мөһим һәм кирәкле әйбер булыр дип уйлыйм мин. Чөнки хәзер бер нәрсә дә юк диярлек татар телендә. Гүзәл, Чаллыда сез татар гимназиялары, яни татар мәктәпләре белән эшлисезме? Алар менә элек Чаллыда мизгел үзәге бар иде, яшьләр үзәге бар иде. Нур үзәге ул шундай шулай шаулап тора торган әйбер. Беренче КВН, татар КВНнары Чаллыдан чыкты. Хәтерлим, мин анда шулай көчле татар гимназиялары бар һәм аның студентлары, укучылары дип әйтик инде, укучылары менә шул КВНнарның нигезен тәшкил итә иде. Бармы хәзер? Алар никадәр ул татар мәктәпләре никадәр татар алар? Бездә бик көчле икенче гимназия бар. Анда хәзер ремонт та ясалды, ул чыннан да милли стильдә, ләкин шул ук вакытта заманча эшләнгән мәктәп бинасы.
Без аның директоры белән дә бик тыгыз элемтәдә торабыз. Менә без аның белән берлектә фестиваль кысаларында Камал театры атнасы проектын чынга ашырдык. Әле булай да хәзер алга таба хезмәттәшлек юлларын карыйбыз. Чыннан да бөтен кеше ачык дөресен генә әйткәндә, татар гимназияларында, татар мәктәпләрендә менә алар безнең татар дозор уенында катнаштылар. Аларның укучылары безнең активистлар булып йөриләр, волонтерлар, нокталарда торалар. Мизгел милли мәдәни клубына килгәндә, хәзер без аңа шундый яңа сулыш кертәбез. Безнең мизгелнең активист булган кызыбыз Ландыш, аңа мизгел 2.0 дигән яңа проект уйлый хәзер. Менә аның белән берлектә татар дозорны башкарып чыктык. Исән калды. Мин шаккатам әле 18 яшьлек кенә кыз үз җилкәсенә алып бөтенесен йөреп чыкты. Минемчә хәзер шалда Алла бирсә ренессанс булыр кебек татар темасында. Менә 26-28 апрель татар КВН мәктәбе булачак Чаллыда. Менә шундый зур паузадан соң, зур бушлыктан соң теге элеккеге югарылыкны да саклап, ниндидер яңа сулыш кертү күз алдында тотыла. Минем менә гүзәл әйткән темага да фикеремне әйтәсем килә иде, интернет киңлек буенча. Без менә фестиваль кысаларында шәһәр авыл һәм татар авылы темасын төрле яклап тикшердек. Мәсәлән, безнең күргәзмә әзерләдек, интерактив күргәзмә, ул безнең генератив рәссам Камила, бик көчле кыз, аны хәзер тиз генә булай аңлатып китү дә кыен. Data art юнәлеше, ягъни шәһәрдә андый русча тема юк, data art юнәлеше. Без аны татарча ясадык. Һәм менә без аны хәзер социолог кызыбыз Елена белән эшкәртәбез. Менә безнең командада бик күп руслар да бар, башка милләт кешеләре дә бар. Һәм менә мин әле бүген театрга килгәндә дә уйладым, менә кая чикләр? Менә татарский фестиваль на татарском и фестиваль о татарском. Менә монда чикләр куярга кирәк микән, юк микән белмим. Шуңа күрә менә безнең фестиваль шундый булып чыкты. Һәм менә блогерлар мәйданчыгы да булды безнең, дискуссия булды. Мин кызганычка каршы үзем тыңлый алмадым, йөгереп йөреп, ләкин анда да кызыклы фикерләр яңгыраган. Менә никадәр татарлар шәһәр контентын һәм шәһәр лайфстайлын кертәләр үзләренең инстаграмнарына, башка социаль челтәрләргә, TikTokны бик алга сөрделәр. Анда чыннан да татар аудиториясе бик киң, русча сөйләшүче татар яшьләре дә. Һәм безнең монда бер проблема бар, аны шактый бөтен кеше күп сөйләде инде. Минемчә, гүзәл дә минем белән ризалашыр. Контент-мейкерлар күп, менә дистрибьюция тарату, сату, менеджмент бик татарларда оксый. Шуңа күрә аның бит инструментлары күптән билгеле. Менә ул YouTube'ка беренче урыннарга кергән видеоларның аның үз инструментлары гына бар, үз кораллары гына бар. Безгә менә шул ягын гына көйләүче каһарман табылса иде, булай контент күп ясала. Мәсәлән, мин үзем дә Ялкынның чыгарышларын бик яратып карыйм. Һәм Гүзелгә бераз комплимент та ясыйм әле. Чөнки менә алай сөйләүче, фикерле һәм татарча саф сөйләүче, белмим, андый алып баручылар бар микән? Бардыр инде алар, ләкин бик аз санлы. Аннары безнең менә тарату ягы гына да түгел. Без бит инде яшүсмерләр өчен журнал һәм безнең интернеттагы контент та яшүсмерләргә юнәлдерелгән булырга тиеш, әмма барыбер аудиторияга туры китерү бик кыен, чөнки алар еллап түгел, көнләп үзгәрәләр, аларның кызыксынулары, аларның ихтыяҗлары, һәм алар белән бер дулкынга эләгү бик кыен. Кыен гына да түгел. Без менә мәсәлән без мәктәпләрдә сораштырулар уздырган идек узган ел. Тест форматында анкета кебек нәрсә, нинди YouTube каналлар алар карыйлар, нинди музыкантларны тыңлыйлар, шуның ише. Һәм анда татар телле каналлар һәм татар телле музыкантлар юк дәрәҗәсендә, бер-ике генә очрады, анда Караш төркеме бар иде, Озынгрей һәм башкалар, бу мәктәп укучылары инде. Аларның күбесенә кызык Моргенштерн һәм шуның ише кешеләр. Әмма без аларга ошыйк дип, аларга ярыйк дип, бер дулкында бара алмыйбыз барыбер. Шуңа күрә безгә бергәләнергә туры килә. Менә аларга да күпмедер кызык булсын, тик шул вакытта без бөтенләй инде читтә калмыйк ул нидән. Мәсәлән, дип әйтим икән. Мәсәлән, дип атау икән ул. Алар дәрәҗәсенә төшү дип әйтәсе кими инде. Әйе, андый контентка да төшүгә кими. Мин монда Моргенштернны начар персона дип әйтмәсем. Чөнки монда төрле яклар бар дөресен генә әйткәндә. Шуңа күрә, мәсәлән, ул бик текә продажник. Менә мин ул яктан сокланам. Менә
Безгә оннан мәсәлән үрнәк алырга кирәк. Һәм менә дөресен генә әйткәндә, ул бит барыбер үсеш этаплары белән бәйле. Татарлар артык стерильны булырга күнеккән. Ну, менә кайсыбыз инде менә барыбер теге, менә бардыр инде андай теге кешеләр, барыбер көндәлектә ниндидер теге, белмәм, монда разгружающий музыка без барыбер, мәсәлән, мин тыңлыйм. Мин көн дәвамында бик нык арыйм. Теге янап, татар темасы белән тагын шундый теге милләт, фәлән фәсмәтән. Барыбер мәсәлән кичкә мин менә теге шундый сыйфатсыз, мәгънәсез сериал куша алам, чөнки миңа миемне ял иттерергә кирәк. Һәм менә кешеләргә дә контент төрле булса әйбәт булыр иде дип уйлыйм мин. Ләкин бу да бик бәхәсле инде шуңа күрә. Бу шуның да айса контент мәсьәләсе дә бар, җиткерү мәсьәләсе дә бар инде. Но эшләргә кирәк инде, көндәлектә эшли. Менә Гүзәл дөрес әйтте, әгәр без казына башлыйбыз икән, бер нәрсә эшләмичә, менә ул начаррак булачак. Шуңа күрә инде барыбер вак-вак адымнар белән. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Гүзәл Әхмәт Гәрәй һәм Гүзәл Закирова белән шәһәрдә татарлык турында сөйләшәбез. Менә бunda Казан мэры белән очрашуда тел активистлары берничә тәкъдим керткән иде. Аларның берсе татар теле түгәрәкләр һәм дәрестән соңгы ниндидер көндәлек чаралар булмауына кагылды. Казанда, мәсәлән, ниндидер бер үзәк булырга кирәк диде инде. Менә көн сайын дәрестән соң бара, рәсем түгәрәге, анда җыр түгәрәге яки анда башка әйбер бәйлиме анда татарча йөзәме дигәндәй. Менә шундый әйберләр бездә әлегә бик әз, ләкин аңа ихтыяҗ бар микән? Ничек уйлыйсыз? Менә Алиш үзәге бар иде, белмим хәзер анда никадәр ул анда татар түгәрәкләре бар икән хәзер. Менә минемчә безне бик нык шикли татар сүзе. Менә без нәрсәгә генә алынмыйбыз, татар приставкасын куябыз да казынабыз. Татар темасына казынабыз, менә мәсәлән татар әдәбияты. Әдәбият турында, менә әдәби барыш, менә шундый хак чиста әдәбият турында уйлану икенче планга китә. Без ничек кенә, белмим, татар дип януыбыз белән ничектер сыйфатны югалтабыз кебек дип тоела миңа кайвакыт. Шуңа күрә, белмим, минемчә татарлыкны ана табигый рәвеш яшәү рәвеше итеп кабул итәргә кирәк. Ничектер, мин татарча сөйләшәм, мин бу телдә фикерлим, әйдәле мин менә буның турында уйланыйм әле. Ничектер менә татар әдәбиятын саклап калу фикерен түгел. Менә минем хәзерге вакытта менә урамдагы һава торышы турында фикерләрем бар. Мин аны теркәп куйым әле. Менә шундый әдәби сүз аша. Һәм шуңа күрә сезнең сорауга бәйле, монда шулай аудиторияны уйларга кирәктер инде. Бу балалар өчен дип аңлыйм бит инде мин, әйме? Казанда мәсьәлә ничектер Шоллада, менә мин Гүзәл белән килешәм. Мин үзем безнең активистлар арасында 16 яшьтән 35 яшькә кадәр. Мин менә 16 яшьлекләрне аңламыйм. Алар бит беренчедән 2000 елдан соң инде туган. Мин әле һаман аларны теге шундый зур кешеләр итеп кабул итү кыен. Икенчедән, нәрсә кирәк аларга көндәлектә? Аларның сыйфатлы интернет-контент бар. Урамга бер кай чыгып йөрисе юк. Аны хәзер барсаң да берәр кайда, анда шул ук берәр түгәрәккә. Аның әле контент мәсьәләсе, аның әле укытучылар, мөгаллимнәр мәсьәләсе, аның әле бинасы нинди. Һәм ул контент күпкә сыйфатсызрак булса, менә никадәр генә барасы килә микән анда? Менә шул. Сыйфатка, ахыр чиктә ул сыйфатка килеп бетерелергә мөмкин. Сыйфатка һәм, менә белмим инде, мәсәлән 14-16 яшьләр никадәр алар менә шул ук теге менә аларның бит төрлесе бар. Кемдер инде анда 16 яшьтә миллионер, кемдер инде әле теге шундый күчкә үй өчен хәзерли. Һәм алар төрле бөтенесе. Шуңа күрә менә алар өчен белмим, бер генә продукт булдыру ул никадәр тошлы микән? Мин Ул ниндидер мәктәптән соң һәр көн диярлек була торган әйбергә ихтыяҗ бармы икән, белмим. Миңа калса мөһимрәк һәм уңышлырак ниндидер бер тапкыр була торган чаралар бөтенесенә берләштереп ала һәм, мисал өчен елга берничә тапкыр була ниндидер зур фестиваль, зур чаралар һәм алар шунда берләшеп алалар. Менә ул иҗатка бәйле дә безнең сез яшь шагыйрьләр
ничектер һәрберегез аерымланып йөрисез, сезгә кирәк берләшмә дип әйтәләр. Әмма ниндидер чара булмаса, ниндидер вакыйга булмаса, без нинди мәгънә ул алай гел күрешеп нитеп йөрүдән? Без барыбер үз дөньябызда кайныйбыз. Әмма ниндидер чаралар безне берләштерә. Һәм монда да шул ук хәл миңа калса. Азатлык радиосы Татарча подкаст. Тагын бер тема ул шәһәрдә калка торган ул ике теллелек темасы. Татар активистлары, татар яшьләре форумы аны гел күтәреп килә. Элмә такталардан башлап, дәүләт сайтларын ике телдә алып баруга кадәр. Чаллыда бу никадәр проблема дип әйтим инде, Гүзәл. Никадәр сез аның белән эшлисез, эшләмисез һәм моңа игътибар, кадәр зур игътибар бирүнең мәгънәсе бармы, юкмы? Әлбәттә, бу мөһим инде. Мин әле хәтерлим, бәләкәй чактарак беренче тапкыр Татарстаннан чыгып киткәч, минем шок булган иде. Нишләп бөтен элмә такталар бер телендә генә? Нишләп алар ике телдә түгел? Нигездә күп кенә нәрсәләр тәрҗемә ителә. Менә аеруча соңгы елны менә мин бик күп игътибар итә башладым. Төрле бизнеслар, аларның инде элмә такталары ике телдә, мәсәлән, кофейня, кахвахана. Әле бу теге эш тәртибе язылган ниләр генә түгел, элмә такталар. Әлбәттә, араларында хаталар да очрый, шул ук анда топонимик билгеләмәләрдә дә очрый инде алар. Ләкин миндир теге негатив тенденция бик күргәнем юк. Ләкин без моның белән бик җентекле эшлибез дип әлегә әйтә алмыйм. Монда минемчә эчке ресурсларның җитмәвенә бәйле. Чаллыда барыбер Казанда татар берләшмәләре алар шактый. Менә иҗат белән шөгыльләнүчеләр хәлептә, менә ул активизм булса, ул форум, менә иҗат булса, ул әле шуяк моң хәзер барлыкка килде. Фән булса, хәзер минемчә фән ул татар китабы йортына күчә. Өстәвенә билем бирү оешмалары, югары билем бирү оешмалары, татар филологиясе үзе бер дөнья. Һәм алар бик күбәү. Монда Чаллыда, белмим, ивентлар да яза, активизм белән дә шөгыльлән, монсын да кара, тегесен дә эшлә, ул бик катлаулы. Әлбәттә, без генә эшләмибез бу мәсьәләдә, Чаллыда эшләүчеләр шактый, ләкин инде Казандагыча киң җәелгән дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә бәлки без дә моңа үсеп җитәрбез, бәлки без дә әле шундый теге сабыйлар гынадыр инде. Ләкин бу мәсьәләне минемчә әле Конгресста тикшерәдер. Конгресс дәрәҗәсендә республика күләм. Шуңа күрә бу элмә такталар буенча инде. Менә социаль челтәрләр аша алай теге, белмим, башка оешмалар ничектер, ләкин администрация сайты ике телдә алып барыла. Napchilny.ru ялгышмасам, һәм сыйфатлы тәрҗемәләр. Аларның аерым тәрҗемәчеләр бүлеге бар дип беләм. Шуңа күрә у яктан социаль челтәрләр татарча алып барылмый дип беләм. Менә сайтлары алып барыла. Менә шул моң турында син әйтеп киттең, ике теллелеккә бәйле миңа бигүше аларның инстаграмнары. Анда бер пост эчендә татар теле дә, рус теле дә шундый табигый рәвештә яши, табигый рәвештә икесе дә үрелеп бара. Һәм менә башка татар теле, рус теле әйберләргә дә шулардан үрнәк алырга буладыр кебек. Аннары менә элмә такталарга бәйле син әйтеп киттең, хаталар да бар инде дип. Мин ничектер соңгы вакытта бик игътибар итә башладым ул хаталарга. Башта мин аңа карый идем. Алар бит инде куйганнар аны. Бер кеше дә бит инде татарча гына белгән кеше килеп, аны карап, нәкъ менә татар телендәге өлешен генә укып, информатив мәгънәсе юк ул элмә такталарның татар телендә. Хата китсә соң нәрсә булган дигән шикеллерәк әйтеп куйды. Аннары мин уйлый башладым, менә ул хаталар булуы ул элмә такталарда әйдә ярарга гына эшләгәнлекне күрсәтә һәм гомумән татар теленә мөнәсәбәтнең шундый формаль әйбер булуын гына күрсәтә. Ярар, бәйләмәгез, мин куям ул элмә тактаны, анда хаталар булачак. Миңа барыбер дөресме ул юкмы дигән шикелле. Аны бөтенләй куеп тормаска да кирәк. Миңа калса, әгәр дә син аны шулай әйдә ярарга гына эшлисең икән, аны бит инде ул шулкадәр абсурд һәм кытышкыч әйбер кебек миңа Казанда күпме татар тутта берсеннән сора инде менә бу дөресме дип. Юк, аны менә эшләделәр һәм куйдылар. Һәм бик күп Казанда менә шундый хаталы әйберләр. Мин монда син белән килешмәс идем, чөнки бу, алар арасында формаль дип караучылар да бардыр.
Безнең монда бер тапкыр бик калку сорау күтәрелгән иде. База юк, аңлыйсыңмы? Менә әле татарлар күбалар, ләкин дөрес язучысын әле каян табасың? Бу бит теге общий уровень грамотности мәсьәләсе бар. Алар русчада аны әйтә алмыйлар. Эш вакытын графикны язуны бит инде, ансы бит инде. Юк, аңлыйсыңмы? Юк. Мин әгәр проблема бар икән, мин гадиләштерү ягында. Димәк, аларга, менә беләсеңме, менә бөтен республика күләм трансляцияләнсен иде. Менә сайт бар. Әгәр синең бизнесың бар, менә шушы сайтка кер, үзеңнең тәрҗемәңне тап дип. Ул просто менә миндә сүзлек эзли башласаң, акылдан шашасың бит ул татар сүзлеген. Анда миллион вариант, анда миллион тәрҗемәчеләр, аларның кайсысы дөресме, юкмы. Монда просто нужно сделать единый реестр всех переводов. Менә бизнесмен буларак, миңа татар темасына барыбер мәсәлән. Ну, аларның мәсәлән фикерләве башка. Мин күп кешеләр белән аралашам бит инде. Барыбер түгел инде, менә алар аңа нейтраль карыйлар, әйме. Менә аларның шундый канун бар, алар аңа каршы түгел татар элмә тактасында элеп куярга. Алар вакыт ягы шикле. Без информацион огымда яшибез, әйме. Монда мизгел бар, менә син аны тотып алып, аны эшләп куярга. Шул мәсьәләсе бар. Әле бит аларның ул татар элмә тактасы сыйфатлы булсын диюдән кала, аны ничә орган аша җибәрәсе бар. Аның ул элмә тактадан ара аны бизнес эшләргә тиеш. Аңлыйсыңмы? Шуңа күрә монда минемчә менә бердән бер реестр булса, менә трансляцияләнсә, мәсәлән, бизнесменнарга анда ни белән бергә бирелсә, менә документ, менә шушы сайтта тәрҗемә итегез, яки экспертный совет бар. Сез керәсез, бар бөтен сүзләрендә тәрҗемә итеп бетереп булмый бит, ул лаунж фәлән фәсмәтән ул форматлар туагына тора. Менә аларга экспертный совет мәсәлән биреп торса, сыйфатлы тәрҗемә, ул әле ничектер әле әйбәт булыр иде кебек. Һәм менә монда тагын бер мәсьәлә бар бит. Ул менә мин белмим киләчәктә ничек булыр. Беренчедән татар яшьләре татарча сөйләшми. Белмим, мин үз ягымнан әйтә алам. Безнең активистларның ничә проценты гына татарча сөйләшә ала. Әле бу татарча сөйләшә, һәм ни кадәре генә камил сөйләшә ала. Һәм икенчедән әле язма тел бар. Әле алар ярар телдән сөйли алсалар, язма тел мәсьәләсе. Әгәр дә ул фонетик яңгырашка туры килмәячәк икән, мин белмим ни кадәр безнең татар теле әле яши алачак. Шуңа күрә бу бит инде менә ишетелә бит инде шәһәр дип, мәсәлән, анда әймен, тагын нәрсәдер инде, белмим, анда нинди сүзләр бар тагында. Болот бит инде ул. Менә аның язылыш мәсьәләсе, монда алфавит мәсьәләсе дә бар бит. Шуңа күрә минемчә бу проблема шул кадәр киң кырлы, һәм аның теге менә шул бөтен болевой точкаларын бер җыеп алсаң, шишсәң, бу мәсьәлә хәл ителер иде. Чөнки канун бар, ике теллелек буенча ул үтәлә, аның менә үтәлеш дәрәҗәсе генә бар. Үтәлеш дәрәҗәсенең проблемаларын җиңеләйтсәң, менә битте бит инде ничектер. Нинди тагын сорау кала микән монда? Теге нидә шул активистлар мин татарча сөйләшәм акциясын тел һәм тәрҗемәчеләр институты оешмасына әйләндерергә кирәк дип түгел инде, әйләндереп булмасмы дип сорадылар. Менә шундый тәкъдим белән чыктылар. Менә бу гүзәл син әйткән бердәм реестр булдыра алырлар иде. Ләкин бу тагын шул дәүләттән төшереп, ниндидер энтузиастларга калдыруга каламы? Ну, энтузиастларга калдыру мәсьәләсе ул бездә бик киң таралган инде. Минемчә, без шул хәтлек проблемаларны күпертәбез. Ну, мен әйтәм бит, һәр проблеманы аның теге бик җиңел чишелешләре бар. Ул проблеманың ни кадәр булуы турында бәхәсләшү, кем-кемгә тиеш, кем-кемгә кирәк нәрсә. Менә без шул хәтлек анда козны бетәбез. Менә бик җиңел хәл ителә торган сораулар бит алар янәсе. Аларны хәл итү генә кирәк, бетте, тамам. Кем гаепле, кем нәрсә эшләгән, белмим инде. Шуңа күрә яки бердәмлек җитми микән инде ул. Шуңа күрә без ничектер ул темалардан бер яктан әйбәт тә безнең Казаннан ераграк булуыбыз. Чөнки без үз яктан эшлибез, безгә алай теге кирәк тиеш дип ябышучылар бик юк та, ләкин без эшләсәк, без аны югары дәрәҗәдә эшләп чыгабыз, иреклек саклый алабыз диммесең инде. Алайса, белмим инде, Казанда богемность бик көчле. Шуңа күрә ул Казанның да плюслары, минуслары бар инде ул. Гүзәлсенә ниндидер социолог тикшерүләр дә уздырабыз, карыйбыз дидегез, нәрсәләр турына, нәрсәләргә багышланган ул күбрәк? Менә безнең бүген сәгать 11-дә җыелыш, менә Data Art күргәзмәсе дидем, искусство данных, мәгълүматлар сәнгате. Без фестиваль дәвамында кешеләрнең татар авылы һәм шәһәр турындагы мәгълүматларын үзләреннән чыгарып җыйдык, эмоциональ технологияны кулланып.
һәм безнең инде анда төрле форматлар кулланылды. Графиклар, сызымнар, менә аны шундый катлаулы инде хәтта тел белән генә аңлатып китү. Мудборд, ягъни кешеләр анда кәеф тактасы, шәһәр, авыл, менә һәм алар бүген кичә иртәгәгә бәйле менә шул фотографияларны, сурәтләрне ябыштырдылар. Аннары Чаллының харитасы, географик харитасы, һәм алар анда татар тәңгәллеге сизелгән нокталарны билгеләп үттеләр. Һәм инде тагын безнең калды концепт карта, концепт харита. Анда менә без 10 концептны аерып чыгардык. Мәсәлән, әби һәм шәһәргә бәйле алар ассоциатив рәтләр төзеде. Мәсәлән, шәһәрдәге әби дигән сүз ишеткәч, нәрсә алар анда кемдер iPhone ябыштыра, тагын нәрсәдер инде. Һәм менә ул бик катлаулы нәрсәләр, ләкин менә без Чаллы театрында Коворкинг үзәк дип сөйлибез инде. Менә шуның эшләнеше турында хәзер сүз алып барабыз. Һәм менә шушы фестиваль ул шул бер адымнарның берсе. Һәм без әле февраль аеннан бирле әлеге концепцияны төзибез. Һәм безнең шундый бер фикергә килдек. Безнең шундый теге төп концепциябыз ул фән һәм плюс сәнгать. Һәм без менә шул концепцияны истә тотып шушы күргәзмәне оештырдык. Һәм менә бүген инде социологлар, фән кешеләре белән очрашып, шушы кешеләр эшләгән күргәзмәне шишәчәкбез инде. Нигә алар моны шунда куйганнар? Әле безнең фестивальдә медиаторлар бар иде. Әлеге кешеләр фестиваль кунакларына шушы планшетлар белән ничек эшләргә икәнлеген аңлаттылар. Алар нинди фикерләр җыйды? Монда бик күп төрле мәгълүматлар булачак, лекториялардан әйтелгән фикерләр, фестиваль кунакларыннан күргәзмәдә әйтелгән фикерләр, спектакльдән соң ачык дискуссиядә әйтелгән фикерләр. Менә шундый күп нәрсәләрдән безнең әле Soundscape дигән әйбер булды. Ул көн дәвамында бина буйлап бик тонык кына шәһәр һәм авыл тавышлары кушылмасы яңгырады. Һәм син теге барасың һәм кинәт кенә домофон тавышын ишетәсең. Һәм ул сине шундый теге резонанска кертә һәм көн дәвамында менә бөтен нәрсә шуңа хезмәт итте. Кешеләрне менә кытыршу уятып күңелендә, аларны менә шундый мәгълүматлар белән бүлешүгә җәлеп итте. Шуңа күрә менә социологлар дигәннәр безнең менә шул инде ул. Безнең әле интерпретация башлана, фәнни мәкаләләр язарга исәп, һәм менә шундый теге, һәм алар бөтенебез менә безгә ничә яшь инде? 25 яшьтән артык түгел безгә бөтенебезгә. Без яшьләр, әлбәттә ул Казанда булса, бәлки безнең өскә тагын негатив агыла башлар иде инде. Булай без монда ирекле, үз көчләр белән, шундый теге, ләкин бик ихтирам белән теге без берничек тә теге татар темасына битарафлык күрсәтеп яки теге ниндидер аны кимсетү түгел, мотор итеп, күркәм итеп, шундый әкрен генә шулай эшләп ятабыз. Бик кызык. Лекке активистлар дип әйтим инде, татар активистлары Илшат Сәйтов, Рима Бикмөхәммәтовалар, Алия Сабировалар заманында алар әйтәдер, шәһәр субкультурасы барлыкка килмәсә, татар теле тизрәк тә бетәргә мөмкин яки татарлык бетәргә мөмкин дип әйтә иде. Хәзер мин күрәм, менә бу чынлап та Чаллыда шундый сыйфатлы татар субкультурасы барлыкка килә, һәм ул бар инде, һәм бар. Казанда да бар ул, Аллага шөкер. Миңа калса өметле. Хәтта әле фестивальдән соң гына Facebookка керергә вакыт табылды. Һәм Рима Гумерова язган. Нишләргә соң ди? 17-се Казанда гауга, 17-се мин татарча сөйләшәм фестивале Чаллыда һәм тагын Мәскәүдә индер тагын ялашмасам чара узды. Һәм я команда интер кара Чаллыны бер рәткә куйганнар дигән. Һәм мен шундый чыннан да шәп булып, рәхәт булып китте. Менә шәп бит ул, мәсәлән, синең әле Россия күләм генә түгел, менә дөнья күләм сайлау мөмкинлеге булса. Менә бүген әле мин Парижга очам, анда менә татарлар мондай әйбер уздыра икән. Казанда анда әйтеп тә торасы юк инде, көн дәвамында төрле мәйданчыкларда тормыш кайный. Әйбәт бит инде теге сайлау мөмкинлеге булганда, конкуренция булганда, барыбер конкуренция гына яшәтә теләсә кайсы продукт. Бөтен нәрсәне дә әйме, бөтен нәрсәне ул ниндидер бизнес продуктларны гына түгел, гомумән татарлыкны да хәтта ки. Шулаймы гүзәл? Миңа кызык түгел утырга. Мин гүзәлне, Әхмәт Гәрәйне нык итеп тыңлап утырам, шаккатып тыңлап утырам. Ой, җитәр. Мин анда сезгә сакланып карап утырам, әйтәм. Казаннар. Миңа вакыт мин Казанга килеп китәм, чөнки миңа тулыланырга кирәк. Мин шошып кайтам, ул теге бөтен хәрәкәттән илһамланып.
Һәм моннары менә үзебезнең провинциягә кайтам да рәхәтләнеп шешәм. Провинция түгел инде, үзенчә. Ул шаллы гомергә элек-электән үзенчә бер шәһәр булды. Казан да түгел ул, Түбән Кама да түгел, Әлмәт тә түгел, менә үзенчә бер шәһәр булды. Салават та хәттән дә күпме озак еллар яшәде Казанга күчмичә. Ну, минем хәзер шундый теге бик кызык фикерләр туа. Мин күптән түгел Алабугада булдым. Ну, безнең бит әле татар темасыннан кала урбанизм темасы бар. Шәһәр киңлекләрен өйрәнү, аларны шәһәр кешеләренә җиткерү шартларын яхшырту. Алабугада барам, и минем инде вау, менә минем Алабугада да проектлар ясыйм. Анда бит әле пединститут бар, андагы архитектура вау, просто вот шаккаткыч. Уф, мәйтәм, ярак гүзәл. Просто нишеләр, шаллы бар әле дип. Шуңа күрә Әлмәт нинди аңны җуярлык шәһәр, анда үзе бер Европа менә. Шуңа күрә минемчә децентрализация тренды ул бара Казаннан. Һәм ул бик әйбәт. Республика күләм шундый теге җипләр булса, теге Казаннан таралып китеп. Ләкин мин нәрсәгә шатланам, барыбер самодостаточность булу ул әйбәт була менә. Без бит башта Казан чараларын үзебездә уздырып, копировать итеп кенә утыра идек инде. Хәзер менә бераз самодостаточность дәрәҗәсенә чыгарга тырышабыз кебек. Бик кызык. Зур рәхмәт сезгә менә шушы үзегезнең тәҗрибәләр белән, үзегезнең кызыклы әйберләр белән уртаклашуыгыз өчен. Бу шундый татар теле айы, Тукай айы, алда Казанда зур чаралар көтелә. Бу подкастта бу шушы чаралар алдыннан ала бирсә чыгар. Нәрсә дип әйтим? Уңышлар гына инде. Икегезгә дә, гомумән сезгә, проектларыгызга, гомумән шәһәргә һәм гомумән татар дөньясына. Зур рәхмәт килүегезгә, кызлар. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты булды. Безнең подкастларны сез azatlyk.org сайтында, YouTube, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында тыңлый аласыз.